Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без Зур Ширкли авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Бирюков Мөнир Сабит улына юллыйбыз. Бүген 30 сентябрь көнне ул үзенең 69 яшьлек матур туган көнен каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Зәйнәп, улы Ренат, оныклары Алсу, Мәрьям, Диния, килене Гилия котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Яраткан ирем белән без кулга-кул тотынып 45 ел бергә гомер сукмагы буйлап атлыйбыз. Тормыш ул бер төрлечә генә булмады. Авыр чакларын, киртәләрен күп безнең алга куйды. Тик бар кыен минутларымда минем янәшәмдә сөекле ирем булды. Шуңадыр инде мин сынмыйча, сыгылмыйча алга атладым. Бүген аның туган көнендә алдында баш иеп рәхмәт әйтәсе килә сөеклемә. Алтындай йөрәкле, киң күңелле, кояштай җылы, ягымлы, газиз тормыш иптәшемне чын күңелдән котлыйсым килә. Ул минем алтын куллы ир-ат. Сөекле безнең бүген чын күңелдән һәр вакыт ярдәмгә ашыгуың өчен рәхмәт әйтәбез. Балаларыңа гомер биреп, матур балачак бүләк иттең. Хәзер оныкларыңа газиз бабай булып яшисең. Алар синдә җаннарын кызганмыйча, сине яратып, сиңа ашкынып яшиләр. Үрим сиңа чәчкәләрдән, таҗлар затлы ташлардан. Бирим сиңа иң кыйммәтле бүләгемне башлардан. Ә бүләгем ул гомерлек, сөеп яшәгән йөрәк. Туган көндә чын күңелдән телием сиңа теләк. Инде хыял күңелемдә күптәннән яшәп килә. Синең белән ул хыялда бриллиант тойларым җитә. Әби белән бабай булдык. Оныкларым бар хәзер, ләкин һаман синең өчен мин җан бирергә әзер. Кадерле тиебез, яраткан бабакайыбыз. Без бала чактан ук ир кеше нинди булырга тиеш дигән төшенчәне сиңа карап аңлап үстек. Әйе, әтиебез безнең бер кайчан да мохтаҗлар яныннан, ярдәм кирәк булган кешеләр яныннан кулын сузмыйча үтми. Ул бик мәрхәмәтле, игелекле кеше. Эшне яратып башкара торган шәхес. Бала чактан ук безне дә эшләргә өйрәтте. Эшләгәнең миңа булса да, өйрәнгәнең сиңа булыр дия иде. Ул дөрес сүзләр булган. Барысы өчен рәхмәт укыйбыз. Алда да синең ышанычларыңны аклап, йөзеңә кызыллык китермичә яшәргә тырышырбыз. Котлы булсын матур туган көнең. Әниебез белән озак еллар бәхеткә күмелеп гомер кичерегез. Без сине бик яратабыз. Әтиебез өлге үрнәгебез. Без анарга карап яшибез. Аның әйткән сүзеннән чыкмыйча нибарышны шөкер эшлибез. Рәхмәт әти, шундый булган өчен. Озак типсен синең йөрәгең. Бигрәкләрдән нык һәм олы бит ул, газизәткәй синең кирәгең. Саулык телик, ул бит иң зур байлык, ә калганын үзең булдырдың. Шөкер Алла, нинди күркәм гаилә бу дөньяга әти тудырдың. Әниебез белән икәү бергә 100 яшьләргә кадәр яшәгез. Элеккечә татлы мәхәббәттә, яшеннәрдә ялда яшнәгез. Кадерле Мөнир Сабитович, яраткан хатыныгыз һәм бала оныкларыгыз махсус сезгә дип күркәм җыр бүләккә юлладылар. Әйдәгез, рәхәтләнеп тыңлыйк әле. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә үреп бирәм. Гөлгә күмеп бүген сине кадерлем минем диян. Туган көнең белән котлым җырлар язам бүләккә. Син гүзәлем, гүзәлкәем, матур бүген бигрәк тә. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, караңгыда югалма. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, караңгыда югалма. Карама агак суларга, яшьлегеңне кызганып,
Uttırma tuğan günümde yaşlarına şılanıp İstin jillere nazlap seni baş isimler kayınlar Sayrar kuşları kayın sayın sinde yıla sayraklar Bəxtli bulup kaylı kurme Sadışlarga uğrama Tuğan günün yaktı bulsun Karanlıda yoğalma Bəxtli bulup kaylı kurme Sadışlarga uğrama Tuğan günün yaktı bulsun Karanlıda yoğalma Gözler kebek sarılanla, kışlar kebek oğarma Ceyler kebek yağımla bol, ümit bağla nazlarga Bilir bəxti bik küttürüp, şartlığını da köp bulur Gazit eniken bulak itken, in zor bulak şu bulur Bəxtli bulup paylı kurme, sadışlarga uğrama Tuğan günün yaktı bulsun Karanlıda yoğalma Bəxtli bulup paylı kurme Sadışlarga uğrama Tuğan günün yaktı bulsun